Хәерле көн, балалар! Татарча онлайн мәктәптә яңадан күрешергә шатмын. Шөгыльне без гадәттәгечә табышмаклардан башларбыз. Җавабын белерсезме? Йомры йомшак, сары йомгак, йөгереп йөри ширәмдә. Иртән бик иртә тора, матур итеп кычкыра. Канаты бар, аягы бар, ә үзе йөзә алмый. Су төбенә төшә, чыланмыйча чыга. Суда юынып алды, әсте коры калды. Нәрсә турында сүз бара икән? Әйе, афәрин балалар, булдырдыгыз. Табышмаклар йырткышлары турында иде. Бүгенге шөгылебезнең темасы да йырткышлары дип атала. Әйдәгез, бергәләп нинди кышлар йырткышлары исемлегенә кергәнен белик. Йырткышлары исемлегенә тавык, әтәш, шеби, каз, үрдәк, күркә керә. Алар барысы да авылда яшиләр. Йырткышлары барысы да төрле ярмалар белән тукланалар. Йырткышлары да кешегә бик зур файда китерәләр. Мәсәлән, тавык йомырка сала. Шулай ук тавыкның ите дә бик файдалы. Әтәш тавыкларны җыйнап йөри. Иртән иртүк кикрикүк дип кычкырып, хуҗаларны йокыдан уята. Каз, күркә, үрдәкнең дә ите бик файдалы. Шулай ук каз белән үрдәкнең йоныннан йомшак мендәрләр дә ясыйлар. Балалар, әйдәгез бер уен уйнап алыйк. Сезнең каршыгызда йырткышлары рәсемнәре һәм туры килмәгән бер кош рәсеме булачак. Сез туры килмәгән шул кошны табырга тиеш булырсыз. Әйдәгез, беренче рәсемне карыйбыз. Беренче рәттә безнең әтәш, тавык һәм ябалак ясалган. Кайсы кош туры килми? Әйдәгез уйлап карыйк әле. Әйе, афәрин балалар, ябалак туры килми, чөнки ул йырткышы түгел. Әйдәгез икенче рәтне карыйбыз. Күркә, үрдәк, шеби. Бу рәттә кайсы кош артык? Әйдәгез уйлап карыйк әле. Әйе, афәрин балалар, бу рәттә барысы да йырткышлары, туры килмәгән кош юк. Әйдәгез өченче рәтне карыйбыз. Анда безнең каз, тукран һәм тавык ясалган. Әйдәгез әле балалар, уйлап карыйк. Бу рәттә кайсы кош артык икән? Әйе балалар, тукран туры килми, чөнки ул йырткышы түгел, ә урман кошы. Әйдәгез дүртенче рәтне дә карап үтик. Үрдәк, туты кош, каз ясалган. Кайсы кош артык икән? Әйе балалар, бу рәттә туты кош туры килми, чөнки ул йырткышы түгел. Афәрин балалар, булдырдыгыз. Хәзер без сезнең белән йырткышларын башка төр кошлардан айырырга өйрәндек. Балалар, мин сезгә тагын бер уен уйнарга тәкъдим итәм. Бу уенның исеме йырткышларының тавышын таны. Сезнең каршыгызда бер артлы йырткышларының тавышлары яңгырар. Сез кайсы кош нинди тавыш биргәнен танырга тиеш булырсыз. Әйдәгез, бергәләп беренче тавышны тыңлыйбыз. Бу кайсы кош тавышы икән? Әйе, афәрин балалар, кикрикүк дип әтәш тавыш бирә. Әйдәгез икенче тавышны тыңлап үтәбез. Кайсы кош шулай тавыш бирә икән? Уйлап карыйк әле. Әйе, бу тавык тавышы. Әйдәгез өченче тавышны тыңлыйбыз. Бу кайсы кошның тавышы? Уйлыйк әле балалар. Әйе, булдырдыгыз. Бу каз тавышы иде. Балалар, бүген без сезнең белән йырткышлары белән таныштык. Аларның кайда яшәүләре, ничек тукланулары, нинди тавыш бирүләре турында белдек. Шулай ук аларны башка төр кошлардан да айырырга өйрәндек. Ә хәзер сау булашыр вакыт килеп җитте. Сау булыгыз балалар.